Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзләребез булыр иншаллаһ тагала шайтанның вәсвәсәсе турында. Шайтан безгә ничек вәсвәсә кыла, ничек алдалый, ничек итеп, нинди юллар аркылы безгә килә һәм нәрсәләр безгә вәгъдә итә. Muhterem kardeşler, менә инде бу дөньяда шундый фикер дип әйтик инде шулай бит менә кеше дин белән яши, тәртипле яшәсен өчен, матур яшәсен өчен, дөрес яшәсен өчен. Мөмкин мәсәлән башка юллар белән дөрес яшәргә, мәсәлән фэн-шуй белән яшәргә була. Уже әйбәт итеп, дөрес итеп яшәргә кирәк, кешене үпкәләтмичә яшисең шулай бит. Мөмкин теге киреп китәсең башка ниндидер фикерләргә, уйларга, мөмкин бөтенләй бер нәрсәгә ышанмаска. Атеист булырга шулай бит. Бөтенләй иң мөһиме яхшы кеше булсын. Шулай бит инде. Иң мөһиме яхшы кеше булсын. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, дөньяда әлбәттә юллар төрле. Әмма ислам дине әйтә, дөньяда ислам динен бик җайлы гына әйтә. Икегә юл бар ди. Аллаһ юлы һәм шайтан юлы. Бүтән юл юк. Шайтан юлларының йөзе төрле. Аны безгә ничектер китерергә мөмкиннәр шулай. Ниндидер исемнәр белән безгә китерергә мөмкиннәр. Әмма ике генә юл ди. Аллаһ Тәгалә, берсе Аллаһ юлы, берсе шайтан юлы. Автоматически кем Аллаһ юлында булса, ул кытыла, кем Аллаһ юлында түгел, автоматически шул шайтан юлында. Автоматически. Һәм инде күп кенә кешеләр бу дөньяда шулай бит, безнең бит хәзер бар теория заговоров дип әйтик инде шулай бит. Бу масоннар идарә итә, Рокфеллерлар идарә итә, Ротшильдлар идарә итә бу дөнья белән, ил белән инде шулай бит. Монда президентлар марионетка гына, тегесе монсы һәм башкасы. Мөхтәрәм кардәшләр, бу ерунда. Ерунда нинди мәгънәдә? Шулай дип әйткән кешеләр, алар күрәләр дөньяның өстен генә. Чынлыкта шул ук Ротшильдлар белән дә, Рокфеллерлар белән дә идарә итәләр. Кем? Аларның нәфесләре һәм шайтан. Чөнки ул аларга вәгъдә итә, власть. Вәгъдә итә мәңгелек тормыш. Вәгъдә итә бетмәс төкәнмәс байлык. Аларга сеңдерә, сез башка кешеләрдән яхшырак дип, һәм башкасы һәм башкасы. Чынлыкта исә алар белән дә идарә итә шайтан. Буларның өстендә тора шайтан. Менә шуңа күрә дә без үзебезнең чын дошманыбызны кай вакытта күрмибез. Без күрәбез аның коралын, ләкин без күрмибез аның шулай бит үзен. Менә безнең мөхтәрәм кардәшләр, кешенең бер бәласе дип әйтик инде. Менә шуның турында без бүген мөхтәрәм кардәшләр сөйләшеп китик әле әзрәк. Сафия бинт Джахш радиллаһу анха, бу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хатыны шулай дип әйтә. Әш-шайтану яҗри мин ибн Адам мәҗрәд дам. Шайтан кешенең канында, кан тамырларында кан белән бергә йөри ди. Ягъни шайтан безгә якын. Безнең ичебездә шайтан. Һәм безгә һәр вакыт зыян китерергә тырыша. Безне кытыртырга тырыша. Безнең кан тамырыннан да якын безгә нәрсә юк шулай бит. Ул безнең ичебездә. Каннан да безгә якын әйбер юк. Безнең ул тышта түгел ул. Кесәдә түгел шулай бит. Идә түгел. Бу гел үзебез белән. Шуңа күрә шайтан безне гел кытыртырга тырыша ди. Менә шушыңа каршы, үзебезнең шайтаныбызга каршы дип әйтик инде, без көн сайын көрәш алып барабыз. Ул безгә нәрсәдер булай юнәлдерә тормышыбызны, я булайга кертеп җибәрә, без аңа каршы көрәш алып барабыз. Аны тыңламаска тырышабыз. Аллаһ юлын сайлыйбыз. Һәм шайтанны җиңүнең бер генә ысулы бар, мөхтәрәм кардәшләр. Ул да булса Аллаһ юлы белән. Ни өчен дигәндә, башка юллар белән ул безне алдалый. Башка юллар белән ул безне алдалый. Мәсәлән, ул безне алдалый яхшылык белән. Шулай бит. Рәхәтләнеп алдалый ала ул. Ничек итеп? Бер мөселман егете марҗа белән аралаша инде шулай. Бик каты дуслашып киттеләр инде булар. Аралашалар, сөйләшәләр инде, бергә эшлиләр. Яшь егет инде, студент ул. Мәйтәм, син нишләп алай аның белән иш аралашасың, чөнки мин күрәм сезне, мәйтәм, сез бер токтаусыз бергә сөйләшәсез, әйтәсез, мин аңа дәгъват кылам ди. Шайтан всё, ләктереп алды бу егетне. Шулай бит. Мин аңа дәгъват кылам ди. Ләктереп алды. Битте. Мәйтәм, булды, аңлашылды алайса.
Бер-ике кадәр вакыттан йөргәннән соң аралашмый башладылар булар. Әйтәм, нишләп аралашмыйсыз? Булмый икән аңа дәгъват кылып ди. Мөгаен юк дип әйткәндер, шулай бит. Булмый икән аңа дәгъват кылып ди. Менә шайтан безгә шундый юллар белән дә керә, мөхтәрәм кардәшләр. Бары тик Аллаһ юлы белән генә, Аллаһ күзе белән генә моны күрергә була һәм моны җиңәргә була. Менә шуның өчен без иң беренче аңларга тиешбез аның хәйләсен һәм аның безгә зыян китерергә теләгәнен. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә шулай безгә бирә сүрәсен. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул аъуду бираббин-нас, маликин-нас, илаһин-нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллази ювасвису фи судурин-нас, минал джиннати ван-нас. Аллаһ Тәгалә шушы сүрәдә кешегә килә торган бер зур зыян турында сөйли. Бер сүрәдә бер әйбер турында гына сөйли. Ул да булса васваса зыяны. Васваса. Бу нәрсә дигән сүз? Сүрәнең мәгънәсен беләбез шулай бит. Әйт Аллаһ Тәгаләгә, кешеләрнең Раббысына сыйынамын. Кешеләрнең патшасына сыйынамын. Кешеләрнең Алласына, илаһенә сыйынамын. Яшерин васваса кылучыдан сыйынамын. Ул кешеләрнең күңелләрендә, күкрәкләрендә васваса кыла. Һәм алар җиннәр һәм кешеләрдән дә булалар. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, сүрәнең мәгънәсе шулай бит. Галимнәр булай ди. Шайтан ул кешенең кулы белән эшли эшне. Ул үзе эшләми. Ул мәсәлән килеп берәр кешене үтереп, менә бу эшләде аны дип әйтми. Ул синең кулың белән моны эшләячәк. Ул синең кулың белән моны эшләячәк, син дә аклана алмаячаксың. Шайтан ди, галимнәр әйтә, аның йөзе этнеке кебек ди. Этнеке кебек йөзе ди. Ул килә дә кешенең күкрәгенә шушы башын тыгып васваса кыла башлый ди. Күкрәкләргә васваса кылучы менә шундый мәгънәдә ди. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, васваса кылучы булырга мөмкин шайтан да, булырга мөмкин кеше дә. Шайтан гына түгел, кеше дә васваса кыла. Дуслар васваса кыла. Дуслар качагында васваса кылалар. Әйбәтрәк тә кешегә караганда да шулай бит. Шундай бар бит бер риваят. Шайтан ике дусны айыра алмый икән. Әйтик, чокырак белән сукырны. Шайтанның бер максаты дусларны дошманлаштыру. Гаиләне айыру. Бала белән ата-ана мөнәсәбәтен бетерү, аның максаты. Ул бик ярата мондай берләрне. Аллаһ ризалыгы өчен дуслашып йөргән кешеләрне шайтан яратмый. Һәм аларның араларына керергә тырыша. Ләкин шушы чокырак белән сукырны бер ничек тә дошманлаштыра алмый. Шуннан соң бу бер заман күңелсезләнеп утыра, бер хатын кыз моның янына килә дә сорый. Нәрсә булды ди? Менә ди, дошманлаштыра алмыйм ди. Ике дусны ди. Хатын кыз әйтте, аннан да авыррак нәрсә бар тагын, җиңелрәк тагын нәрсә бар инде ди. Карап тор ди. Чокырак янына килә дә әйтә. Менә сиңа ди, бүләк ди, күчтәнәч ди, шушының яртысын дустыңа бир ди. Бер нәрсә бирми үзе. Үзе бер нәрсә бирми. Килә дә, менә сиңа шулай дип әйтә генә. Менә сиңа күчтәнәч ди, шуның яртысын дустыңа бир ди дә китеп бара. Бераз утырганнан соң сокыр дуст әйтә, кара әле дустым, сиңа бит күчтәнәч бирделәр ди. Яртысын миңа бирергә куштылар ди, бир әле шуның яртысын ди. Чокырак әйтә, миңа бер нәрсә бирмәделәр ди. Бер нәрсә бирмәде ди. Ул әйтте дә китте ул ди. Ул бер нәрсә бирмәде, алдады ул ди. Сокыр әйтә, "Ну син мине дуракка санама инде" ди. Мен дитеге сокыр булсам да кылагым иштә бит ди. Шуның белән сүз артыннан сүз, аралары эзелә. Аралары эзелә. Менә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, менә шу кешеләр дә васваса кылалар. Кешеләр дә дуслыкны бозалар. Шул исәптән шайтан да. Менә аның максаты шушылай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, васваса кылып, кеше кулы белән ниндидер начарлык эшләү. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Бугифту даъиян мубаллиган ва лайса минал хидаяти шай'ун." Мин сезгә килдем чакыручы булып, ирештерүче буларак ди, дәгъват кылучы ди. Һәм мин сезгә хидаяттан башка бер нәрсә алып килмәдем ди. Мин сезне килдем чакырырга, ирештерергә сезгә ди, һәм хидаяттан башка мин сезгә бер нәрсә алып килмәдем. Хидаят туры юлдан башка ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ва хулиqa иблису музаййинан ва лайса илайһи мин ад-далалати шай'ун." Әмма иблис ди
килде сезгә ди бизәүче булып ди, һәм анда алдаудан башка бер нәрсә дә юк ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хаклыкка чакыра, хаклыкны күрсәтеп. Шайтан чакыра адашуга, аны бизәп. Ул аны бизи. Һәм бизәүнең ысуллары бик күп, мөхтәрәм кардәшләр, бик күп. Мәсәлән, фәхишлекне бузыклык итеп күрсәтү өчен ничек кенә матурламыйлар шулай бит. Әгәр телевизордан карасагыз, мәсәлән, шул ук әлеге дә баягы дискотеканы карасагыз, дискотека. Менә дискотеканы кирегез дә шулай бит. Дискотекада музыканы сүндерегез дә утны жандырыгыз. Ә кешеләр силкенсеннәр. Нәрсә күрәсез сез? Нәрсә күрәсез? Дурдом. Шулай бит. Дурдом. Кешеләр нәрсәдер сикер. Бу сетес, булай силкенеп тора алмый инде кеше тик торганда, шулай бит. Наверное, акылсыздыр ди, шулай бит. Музыкасын кушыгыз да, утны сүндерегез яки светомузыка җибәрегез, матур. Матур. Инде мәгънә барлыкка килә, шулай бит. Менә бу музейин, тәзйин, бизәү дип атала. Бу тәзйин дип атала. Әгәр дә карасагыз, шулай бит киноларда хатын-кыз белән ир кешенең бергә җыклаганнарын. Шулай бит. Анда музыка уйный шундый матур гына. Әгәрлеге дә баягы ут әзрәк кенә сүнгән, шәмнәр янып тора. Һәм безгә аның иң бозык әйберен күрсәтмиләр. Шулай бит. Безгә аны күрсәтәләр матур өлешен генә. Һәм ахырдан яталар инде кычаклашып. Шулай бит. Ахырдан яталар кычаклашып, все матур. Кара әле ди. Ничек матур икән бу диләр. Менә бу шайтанның бизәве, мөхтәрәм кардәшләр. Хатын-кызның яулыгын салдырыр өчен дә нинди генә конкурслар юк, шулай бит. Мисс Бикини, нинди мисс Бикини, нәрсә инде теге. Бу бит менә хатын-кыз шуның кадәр надан инде ул, әйме? Шуның кадәр надан. Чишенеп чыга да, мине матур дип әйттеләр ди. Әтигеләр рәхәтләнәләр, чишендердек без моны дип, шулай бит. Карадык без моны рәхәтләнеп. Шуның кадәр башсызлык инде. Мода күрсәтәләр, шулай бит. Монда да бизиләр, матурлатып күрсәтәләр, ләкин моданың максаты бер генә хатын-кызны чишендерү. Һәм игътибар итсәгез, елдан ел анда кими. Шулай бит, кием да елдан ел киемнәре кими. Мөселманнар арасында да мөхтәрәм карашлар, соңгы вакытта игътибар итсәгез, мода дип инде хатын-кызның муенын ачтылар. Игътибар итсәгез, шулай бит. Яулыкны менә монда башка гына кия башладылар. Алка күренә, муен иякләр ачык. Бу харам. Бу эшләргә ярамый, бу харам бу. Менә булар мода дип, шулай бит инде шундый нәрсәләргә шайтан алып бара, бизи, матурлый. Ул килә теге яктан да, ул килә бу яктан да, ул үзенең юлын таба, җаен таба ул. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ул сезгә бизәүче ди. Ул сезгә бизәүче ди. Менә бит алга, безнең алдыбызга куйсалар, индидер салат, шулай бит. Аля французский дип әйтик инде. Монда бизәлгән, ителгән, шулай бит, анда өстенә әйберләр сибелгән. Шоколадлар, ниләр белән исләре бар, тәмле килеп тора, шулай бит. Син ашап бетерәсең, бу нәрсә дисең? Син әйтә, бу тизәк диләр сиңа. Бук. Импортный французский бук. Синең кысасың килә башлый, шулай бит. Әмма тышкы яктан караганда матур. Тышкы яктан караганда матур, исе дә килми, бер нәрсәсе юк. Хәзер шундый нәрсәләр барлыкка килде. Искусство Европада букны алалар да, киптерәләр. Шуннан нәрсә ясыйлар да, шакмак итеп, плитка кебек иге ябыштырырга плиткалар ясыйлар. Ул шундый бик кыйбаттыр әле, ул сәнгать, ул искусство, ул былай гына түгел, отделка гына түгел, ул искусство булып санала. Кеше килә дә саклана, шулай бит. Аңайтыр, бу бук дисәләр аны. Гаҗәпләнеп карап торайын, шулай бит. Шайтанның бизәве менә шундый, мөхтәрәм карашлар. Начар әйберне ул тышкы яктан бизин, аңа карап ул үзгәрми, шулай бит. Бу калина кебек. Шулай бит, лада калина кебек. Тегене монитор куясың, кондиционер тыгасың, ниләр итәсең, тегеләр итәсең, булай итәсең, шулай бит инде. Бардачогын зур айтасың. Кипчәкләрен түгәрәк итәсең, аңа карап. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр,
музейин. Шайтан безеучі дей. Тышқы яқтан безе деді шулай бит. Аның асылы шулы қарады. Алла пейғамбары саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Мен сізні шақырам дей, Аллаһ Тағала шақыра бізні хақлыққа беземейше нешік бар шулай көрсетті." Нешік бар шулай көрсетті. Һәм кіші келгеш ол үкінмей. Кіші динге кіргеш үкінмей ол. Әмма адашқаш, садашқаш ол үкіне. Келіп ләккәнін өзінің шындағына аңылай. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тағала әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا." Siz de шайтанны dey, аның қауымын dey, достарын өзіңізге дос етіп аласыз dey. Мені қалдырып dey, Аллаһ Тағала әйтті. Ол бит сізге дұшман dey, һәм аларны сіз бик начар алмаштырдығыз dey, бик начар әйберге алмаштырдығыз мені dey. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, хикмәтте шунда. Дус итеп аласыз үзегезгә шайтаннарны мине калдырып ди. Безнең тормышта чыннан да һәр вакыт шундый кай вакытта киләбез без бер сайлауга шулай бит инде. Ихтияр. Сайларгамы иманны, сайларгамы дөньяны? Кай вакытта шулай килеп баса безгә? Кай вакытта дуслашкан вакытта да. Бар мәсәлән бик еш очрашырга туры килә андый нәрсә белән. Утыра мәсәлән мөселман кешесе, утыра мөселман булмаган кеше. Ну, чиновник. Кайсын якларга? Чин обязательно. Мөселман гафу итә ул. Шулай аңлый ул. Тегесен якларга кирәк, шулай бит. Бу кешене якын итәргә кирәк. Үзеңгә. Менә дөньяны да шайтан шулай итеп алдап алып бара. Мен әйтмим теге чиновниклар начар дип. Әмма шулай килеп чыга кайчагында, мәсәлән, ул булырга мөмкин начар шулай бит, әмма ниндидер бер дәрәҗәле кеше. Булмасын чиновник булсын, ниндидер бизнесмен, бай булсын шулай бит. Әмма ниндидер мөселман кешенең сүзен тыңламасаң да ярый бу очракта. Ул теге кешегә каршы килсә дә. Иң мөһиме моның белән дуслыкны бозмаска кирәк. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә инде безгә әйтә: "Мине калдырдыгыз" ди. Аллаһ Тәгалә мине калдырдыгыз дигән сүз, ул мине сөйгән кешеләрне, мин яраткан кешеләрне калдырдыгыз дигән сүз ул. Менә шунда инде без шайтанның дошман икәнен мөхтәрәм кардәшләр аңлап китә алабыз. Инде русчада сөйләп аларбыз. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о путях искушения шайтана. Как он нас искушает, чем искушает, как он к нам подходит, так скажем. Естественно, у человека могут быть много врагов, но главный враг для него – это шайтан. Аллаһ Тааля избрал его для нас врагом, когда еще людей-то не было. Был только один человек – Адам алейхиссалям, и был шайтан. Если все люди поймут, что у них общий враг, то вражды между ними не останется. Шайтан сеет смуту между людьми, сеет раздор и потом наслаждается этим видом. И говорит, и вроде как он ни при чем. И когда люди начнут на него все сваливать, а шайтан скажет, я ни при чем. Я ни при чем. Хотя люди скажут, ну ты же нам обещал, ты же сказал, что поможешь, ты же нам это все, по твоей милости все это делали. Я, говорит, ни при чем. Я только вам говорил, вы слушались, вы дураки. Вот поэтому, дорогие друзья, мы должны понять, прежде всего, что он для нас враг. Какие же пути искушения шайтана есть для человека? Один из мудрецов сказал, я, говорит, понял, что шайтан, говорит, подходит к нам через 10 дверей. 10 дверей шайтана, говорит, есть. Первое – алчность и злость. Алчность – человек стремится к богатству, к деньгам. Но есть разные пути достижения богатства. Можно работать, можно украсть. И вроде бы результат один и тот же. Ты имеешь деньги, но украсть легче, чем работать. Потому что тут раз, быстренько, но последствия более печальные. Последствия более печальные. И вот поэтому шайтан нам говорит, выбирай путь полегче. Будь полегче. Возьми взятку. За один подпись тебе предлагают 1 000 000. Ну, ты что, работал грузчиком, что-то поднимал, что-то опускал? Нет. За одну подпись всего лишь 1 000 000. Подпись ставишь бумагой на бумаге, и все.
в карман положил. Что может быть легче этого? Вот поэтому, дорогие друзья, алчность. Но алчность от чего происходит? Ты хочешь побольше денег. Ты думаешь, что деньги дает тебе кто-то. Вот сейчас тот человек в конверте принес. Или же сейчас ты можешь туда пойти и взять. Ты думаешь, деньги вот так они приходят. И этот мудрец сказал. Тогда я обратился к аятам из Корана. Бисмилляхи рахмани рахим. وَمَا مِن دَبَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. На земле у каждого живого существа есть свое пропитание у Аллаха Тааля. И когда человек узнает, что пропитание от Аллаха, тогда уже снимается нужда в харамных путях достижения денег. Почему? Потому что если Аллах Тааля даст тебе, Он даст тебе халяль путем. То, что тебе положено, тебе положено. Просто ты должен найти, искать халяль путь к этому. Однажды один ученый сидел, смотрел. Одна птичка постоянно берет что-то и на дерево лезет. Идет на дерево и обратно. Он говорит, что там есть интересно на дереве. Он полез туда, увидел там змею. Эта птичка кормила змею. Это совершенно нонсенс. Чтобы птичка кормила змею, такого не бывает. Но бывает, если Аллах Тааля захочет накормить эту змею. Вы видели, чтобы животные оставались без пропитания? Они пропитание находят. Вот, например, на охоте, да? Лежит, прячется, и тут пробегает газель. Какая вероятность того, что там пробежит газель перед хищником? Мизерная. Мизерная вероятность, но пробегает. Раз в неделю, но пробегает. Зато раз в неделю, но все равно Аллах Тааля дает им еду. Наверное, видели видеоролик, да, как птичка ловит рыбу. Берет хлебушек, да, кидает в воду, и тут рыба идет съесть и хватает рыбу. Откуда? Откуда у птички, вот у него мозг-то, там голова-то с палец, а про мозг и не говорю. Откуда? Кто научил? Аллах Тааля дает пропитание. Второе. Постыдность и размышления о долгой жизни. Шайтан обещает нам долгую жизнь. И мы из-за этого делаем поступки, бросаем друзей в беде. Потому что хотим жить. Можем бросить своих детей, жен там и так далее. Например, во Второй мировой войне, да, сколько людей отлынивали от войны. Очень много людей подделывали справку, сами себя стреляли, чтобы не воевать. То есть шайтан им говорит, предайте, и вы будете долго жить. Оболгите или там соврите, и вы будете долго жить. Шайтан им говорит. Но однако ученый говорит, я, говорит, нашел другой аят по этому поводу. Бисмиллахи рахмани рахим. Вама тадри нафсун би айи ардин тамут. Человек не знает, на какой земле он умрет. То есть смерть, она неизбежна в любом случае. Если ты соврал, если ты сейчас убежал, смерть тебя настигнет. Ты от нее убежать не можешь в любом случае. Если тебе суждено сегодня, то сегодня. Не там, так здесь. Разницы нет. Все равно ты уходишь из жизни. И поэтому, говорит, шайтан не властен над смертью. Он сказал, он не может обещать того, чего нет в его руках. Третий путь – наслаждение и мирские блага. Действительно, шайтан нам говорит, вот сделай так и наслаждайся. Грубо говоря, например, ты сидишь хорошо в диване, удобно, заходит взрослый человек, уступить или не уступить? Шайтан говорит, ну ты же первый сел, удобно сел, хорошо сидишь. Зачем кому-то уступать? Наслаждение. Это самый такой маленький пример. И так всегда. Человек, то есть, пытается к хорошей, роскошной жизни наслаждаться. Все, что он делает, это ради наслаждения. Все развлечения – это ради наслаждения. Хоть наркотики, хоть выпивка, хоть там еще, будь все что угодно. Это все ради наслаждения. Но ученый говорит, я, говорит, нашел аят. «Зархум якулю юаятаматтагу». Оставь, говорит, их, они кушают и наслаждаются. О чем это говорит? Оставь их в этом мире, но в том мире они ничего не получат. Все наслаждения, дорогие друзья, они, во-первых, временны,
а во-вторых, они все надоедают. Надоедают. Представьте себе самую любимую еду какую-то-нибудь, да? Ну, например, грубо говоря, просто возьмем икру какую-то, да? Черную икру. Сколько можно ее съесть? Белое солнце пустыни вам скажет, да? Не могу я уже эту икру жрать, да? Нельзя ее каждый день есть, нельзя ее тоннами есть. Выберите самую красивую женщину, и пусть запрут вас вместе на 2 месяца в одной комнате. Сколько вы сможете там с ней побыть? Сколько? Через некоторое время вы скажете, мне бы толстую какую-нибудь, да? Или некрасивую. Или я хочу помоложе. Она была моложе на 2 месяца, когда я ее брал, да? Все надоедает в этой жизни. Все наслаждения, все уходит. Поэтому ничего даже из этого вечного нет. 4-й путь – это восхищение самим собой. Шайтан заставляет восхищаться самим собой. Это, наверное, самый из страшных грехов, я бы сказал. Шайтан сам попался на это. Потому что он восхищался самим собой. И на эту уловку попадаются и мусульмане. Мусульмане там говорят, вот я какой, вот я намаз читаю, он не читает, я вот не грешу, он грешит, там и так далее. То есть они восхищаются самим собой. И это прямой путь уже все к падению. Потому что, во-первых, элементарно нет роста, ты уже доволен самим собой. Элементарно нет роста. Как только ты прекращаешь расти, значит, ты уже начинаешь падать. И тогда, говорит, я прочитал аят, бисмилляхи рахмани рахим, «Фаминхум шакийюн ва саид». Аллах Тааля говорит, из них мы сделали несчастных, из них мы сделали счастливых. Аллах Тааля делает людей счастливыми и несчастными. Как ты можешь восхищаться собой, если ты не можешь себя сделать счастливым или не можешь себя сделать несчастливым? Это от тебя не зависит. Человек думает, что если у меня будет это, я буду счастливым. Он ошибается. Счастье приходит не через вещи, а через отношение к этим вещам. И ты сидишь, у тебя есть все, но ты несчастен. Но ты несчастен. 5. Улучшение и унижение и неуважение к мусульманам. Это тоже, дорогие друзья, уловка шайтана. Это сейчас мы на них как раз попались, на эту уловку. Мы говорим, что вот там мусульмане неправильные, здесь правильные, здесь такие, здесь сякие там и так далее. Все. Мы начали уже распределять. Иногда даже можем унижать какого-то другого мусульманина. Ах, почему вот ты так выглядишь? Ты кто там? Ты что там? И так далее. Он мусульманин. Он верит в Аллах Тааля, и Аллах Тааля его любит. Все, этим все сказано. И я, говорит, нашел аят, этот ученый говорит, «Валилляхи л-иззату вали расулихи валил му'минина». Поистине, говорит, величие принадлежит Аллаху, его посланнику и верующим. Все. Величие принадлежит им. Как бы они ни выглядели, если он верующий, то у них величие. Даже если перед тобой стоит гладко выбритый в Дольче Габбана человек, да, мужчина молодой, а тут стоит какой-нибудь бородатый в лохмотьях, другой молодой человек, кто из них величественнее перед Аллахом? Тот, кто верующий. Тот, кто уверовал. Вот поэтому, дорогие друзья, уважение именно за верующими. Зависть. И действительно, 6-й путь, 6-я дверь шайтана – это зависть, чтобы мы завидовали друг другу. Он постоянно работает в этом направлении, чтобы мы завидовали. Даже мы можем завидовать поклонению друг друга. И через это уже не общаться с ним. Мы можем завидовать хорошим делам, не говоря уже о богатстве, о, скажем так, положении в обществе. Тогда я, говорит, нашел другой аят, бисмилляхи рахмани рахим, «Нахну касамна бейнахум маишатахум фил хаяти дунья». Аллах Тааля говорит, мы разделили им имущество среди них в этой жизни. Аллах Тааля говорит, я это разделил. Я дал вот этому положение, хотя он пень, у него нет даже 5 классов образования, но он генеральный директор ОАО. Почему? Потому что я ему дал это положение. Бывает так иногда. Сидишь
И однажды сидел с одним высокопоставленным, так скажем, человеком из правительства. Я удивлялся его размышлению, его уму, его логике удивлялся. И как такой человек может управлять людьми вообще? Элементарных вещей не знает. Оказывается, может, да. И это была моя ошибка, что я так размышлял, потому что Аллах Тааля дал ему это. Аллах Тааля дал ему. Бывает бомж сидит, да, бывает бомж сидит с книгой. Профессор в очках, да, бомж. Все, грязный, воняет от него. Размышляет о квантовой физике. Разговаривает культурно. Но он бомж. А почему, если он такой умный, то он бомж? Аллах Тааля распорядился таким образом. Не суждено было ему подняться, как говорится, да? Вот поэтому Аллах Тааля распределяет имущество, положение. И завидовать тут нечему. Естественно, мы должны стремиться. Это не говорит о том, что не надо стремиться, да? Тебе дома лежишь, там никогда не предложат, там, давай стань президентом, да? Аллах Тааля решил так. Хотя и тоже может быть, валлаху а'алям. Но ты должен стремиться, делаешь дела. Но если не получается, Аллах Тааля, значит, так тебя уготовил. 7-я дверь – это рия, показуха. Чтобы человек совершал деяния для показухи. Действительно, когда мы совершаем какие-то добрые дела, мы хотим, чтобы нас увидели. Иногда даем прилюдно садака, например, да? Иногда прилюдно делаем какие-то хорошие дела. Иногда хвастаемся хорошими делами. Я столько там мечетей построил и так далее. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Фаман кана ярджу лика раббихи фальямал гамалян салихан валя юшрик бигибадати раббихи ахада». Кто хочет встретиться с его Господом и делает хорошие дела, он не предается товарищу Аллаху Субханаху ва Тааля. А рия – это предавание сотоварищей. Когда человек совершает поступки на показ, в судный день они придут, и в судный день прогремит голос и скажет: «Ради кого вы делали свои дела, у них и спрашивайте за это воздаяние». Если ты делал дела ради своего отца, матери, начальника, жены, то у них и спрашивайте воздаяние, не у Аллаха. Если вы делали ради Аллаха, то у него спрашивайте, а он вам даст. 8. Жадность. Жадность подкрадывается, это только так, на самом деле, да? Когда у тебя нет денег, то кажется, что ты будешь самым щедрым человеком на свете. Это тогда нет денег. А когда у тебя появляются деньги, жадность уже к тебе залезла и говорит: зачем? Иначе ты будешь бедным опять, как и раньше. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, то, что у вас исчезает тленно, то, что у Аллаха вечно. То есть, когда ты жертвуешь ради Аллаха, ты меняешь что-то бренное на вечное. И поэтому тебе уже никогда этого жалко не будет. Вот это самое главное правило, дорогие друзья, в пожертвовании. Когда ты помогаешь кому-то или даешь имуществом, ты меняешь что-то временное на что-то вечное. То есть рубли меняешь на доллары, получается. Да? Такое. Стабильность к тебе приходит, так скажем. 9. Высокомерие. 9. Высокомерие. Действительно, высокомерие подкрадывается к людям, ко всем. И к верующим, и к неверующим, и к имамам, и к простым людям. Ко всем. Высокомерным может быть даже бедняк. Бомж сидит, просит денег, а считает, что он лучше всех, и все должны ему. Так и считают, да? Когда ты ничего не даешь, за тобой еще могут что-то сказать. Поэтому высокомерие, оно может быть у всех, вне зависимости от денег и положения. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Инна джа'альнакум мин закарин ва унса ва джа'альнакум шу'уба ва кабаиля литаарафу, инна акрамакум индаллахи атхакум». Кто есть человек? В жизни всегда, в истории, кто-то возвышался над другим. Всегда какие-то правители говорили, что они лучше, избранные, фараоны и так далее, да? То есть они говорили, что они избранные, что они всегда выше, чем все остальные, что у них кровь голубая, что они совсем аристократы из другого рода. Мне всегда интересно было, например, да,
говорят, вот это аристократия. А как он был, как он стал аристократом? Он родился в семье аристократа, хорошо, а его семья? А его семья? То есть получается, что изначально Аллах Тааля создал людей, как в индуизме. Кого-то создал уже аристократами изначально, из них пошли аристократы. Кого-то создал дворниками, из них пошли дворники. Так получается. Как в индуизме. Ислам все эти критерии рушит. И говорит Аллах Тааля: мы создали вас от мужчины и женщины. Все вы оттуда вышли. Вы все, человек 2 раза вышел из полового органа. 2 раза. Сначала из мужского каплей, потом из женского. 2 раза он вышел оттуда. И как он может возвышаться? Как он может быть высокомерным, если он 2 раза вышел из полового органа? Из самых грязных мест. Аллах Тааля говорит: и сделали вас народами и племенами, чтобы вы знакомились друг с другом. Но самый лучший из вас, говорит, тот, кто богобоязнен. Перед Аллахом лучший тот, кто богобоязнен. Никто, у кого кровь чище там, да, или что-то. Например, в Римской империи женились на братьях и сестрах. Брат женился на сестре. Зачем? Потому что у них самая чистая кровь, и они не хотели пачкать эту кровь еще кем-то. И, естественно, это приводило к каким-то плачевным последствиям после этого. На брате своей, на сестре своей вот так вот они женились. Чтобы кровь не пачкать, дорогие друзья. Потому что они не знали этого аята. 10-е – это желания, страсти всякие, да? То есть человек, у человека рождается желание что-то заиметь. Или, например, желание решить проблему там, и так далее. Любое желание. Чем он должен руководствоваться в этой ситуации? Не тем, что решение главное, а тем, как приходит это решение. Для нас сейчас главное – это результат. Ты болеешь, поднялась температура. Что принять? Неважно. Неважно. Будь то халяль лекарство, харам. Самое главное – сбить температуру. Правильно? Мы так думаем. Но важно, вот путь к этому выздоровлению тоже должен быть халяльным. Путь к этому решению проблемы тоже должен быть халяльным. Мы не можем применять те же методы, что шайтан. Не можем. Если, например, тебя обозвали козлом, мы не можем тоже козлом обозвать. Пути решения должны быть халяльными. Ты приносишь справку, что ты не козел. От ветеринара, да? Есть аят, где говорится, Аллах Тааля говорит: бисмиллахи рахмани рахим, «Ва ман яттақиллаха ядж'аль лаху махраджа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасибу». Кто богобоязненным будет перед Аллахом, Он даст ему выход из любой ситуации и накормит его из тех мест, которые он даже не знает. То есть богобоязненность решает все наши проблемы. И с деньгами, и с имуществом, и с проблемами. Но надо, чтобы эти пути были богобоязненны. На этом, дорогие друзья, закончим. Вот эти все 10 путей, конечно, вы, наверное, все не запомнили, но я у себя нашел все 10. Иншаллах, нашел решение всех этих 10 проблем. Дорогие друзья, хотел бы сделать маленькое объявление. Объявление маленькое, но большое. Вы знаете, что у нас в Татарстане пропал имам Сулейман Хазрат Зарипов, имам, скажем так, который был уже мусульманином, имамом с 80-х годов, с советского периода, который соединяет старое поколение, новое поколение. И один из тех имамов, который помнит, как были люди мусульманами в советское время. Потому что это были совсем другие мусульмане, совсем другие времена на самом деле. Он работал и в муфтияте, он работал и проректором университета российского, первым, так скажем, был проректором. Поэтому он занимает такое большое положение в умме мусульман. И он пропал. В связи с чем гипотез полно всяких, да, там от бытовухи там до спецслужб там и так далее. Там всякое про него говорят, что это все, как говорится, слухи. Ничего, естественно, пока не подтвердилось. Но был создан штаб при мечети Аль-Марджани. Штаб по поиску Сулеймана Хазрата. То есть, кто хочет участвовать в поисках, поиски ведутся каждый день. И сегодня с 9 утра буинские уже собрались. И завтра будут собираться лаверса.
и в воскресенье будут собираться. Дорогу берут Буински, они идут, да, они сначала это прочесали, сейчас уже идут дальше, до Саранска. Сейчас продвигаются дальше, поэтапно, исследуя по пути все камеры, всех опрашивая свидетелей, заходя в дома, и было объявление к дальнобойщикам, чтобы они с видеорегистраторов дали съемки, потому что вдруг с ним назад кто-то следил за ним, кто-то видел его в дороге. Вот. Также собираются деньги в помощь его семье, потому что это все затраты. Опять-таки для их семьи то же самое. Это то же самое там затраты, когда ты подаешь объявление там и так далее. Поэтому у кого есть возможность, могут пожертвовать на это дело. Это как бы вот официально. Вчера только мы организовали этот штаб. Вчера вечером только это все было собрание. Поэтому у кого есть желание, могут помочь. Дорогие друзья, все вы можете сказать, это бесполезно. Можете сказать, искать бесполезно, профессионально, если украли, его никто не найдет и так далее. От нас никто не требует пользы и результата. Наши намазы тоже бесполезны, друзья мои. Тоже бесполезны наши намазы. Зачем вы их читаете? От них толку нет. Аллах Тааля что-нибудь прибавится от наших намазов? Нет. Что-нибудь убавится? Нет, не убавится. Он сам сказал. Аллаху самат. Он не нуждается в этом ни в чем. Наши намазы для него бесполезны. А они нужны для нас. Вот эти помощь, которую мы сейчас окажем. Сулейман Хазрату, может быть, она не поможет. Семье, может быть, не поможет. То, что ты вышел с палкой, там ходил с утра до вечера, весь промерз. Но тебе она поможет. Ты останешься неравнодушным. Твое действие, за которое Аллах Тааля даст вознаграждение. Аллах Тааля не дает вознаграждение за результат. Аллах Тааля дает вознаграждение за действие. Вот принцип ислама. И награда за действие будет обязательно. И в этом мире, и в ахирате. Вот это, по-моему, вот это, дорогие друзья, суть ислама. Поэтому, если какие-то вещи происходят, да, мы все умные же, мы говорим, бесполезно, органы все сделали, камеры все взяты там, это все сделали, это все сделали. Да, все сделали. А ты что сделал? Вот вопрос. Вот вопрос. Самый главный. А ты что сделал? Да, все сделали. А ты что сделал? Поэтому, дорогие друзья, у кого есть возможность, естественно, можете присоединяться, физически помочь. Будет даже отправка автомобиля. Есть телефоны, которые вы можете у меня взять и связаться с центральным, так скажем, штабом. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.